Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli televizor qaroqchilar, efirda fikr topshiruvi. Biz haliga studiyada o'zimizga ko'rkam fikrdoshlar izlaymiz. Bugungi topshiruvda qatnashganlar diniy fikrni taqdim etadi. Markazimizning Muhammadiya madrasasining o'quv-o'qituv ham tarbiya ishlari bo'yicha yetakchi o'rinbosari, markazimizning Tawfiq masjidi imom xatibi muhtaram hazratimiz Zulfat hazrat G'abdullin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sizni topshiruvingizga ko'ruvingizga bek shod hazrat. Rahmat, Alloh razı olsun. Amin. Dunyoviy fikrni taqdim etadi yosh g'olim, Tatar kitobi yurti yetakchisi Oydar Shayxin. Xayrli kun Oydar. Xayrli kun. Hurmatli qonaqlarimiz, biz topshiruvni g'odigina so'rovdan boshlarga ko'nikkan. Kayflaringiz nechek? Hazratimiz. Alhamdulillah, shukr. Alloh taolaning rahmati barda yaxshi, barda ko'rkam. Amin, shulay bo'lsin. Oydar senda nechek kayflar? Allohga shukr, barda aybat, bir kuyi, endi jayga shillaning o'zining rahati bor. Amin, shulay bo'lsin. Shu shunday motor. Alhamdulillah degan nuqtada topshiruvimizning birinchi ulushini tanishuv ulushini ko'chigali. Tanishuv ulushini boshlab jibaramiz. Hurmatli fikrdoshlarimiz, tanishuv ulushida kishi o'zi bilan o'zi tanishtirmay, uning ishchanligi turida fikrdoshi o'z fikrini bildirib ketarga tegish. Oydar, yanashada muhtaram hazratimiz o'tira, dinga munosabating nindi? Dindagi kishi bo'larak dindagi dinga munosabat albatta hatto javob beramiz. Sayr o'ng'ay. Dinlarni o'rganishi bo'larak, religiyani shug'ullanishi bo'larak shulay o'ng'ay, chunki bizning gumanitar fanlarda shunday bir prinsip bor. Agarda o'zing o'rganib turgan aybarni shunday predmetni yaratmasang, uni tiyishing shariatda bo'lmay. Shunga ko'ra o'zimning dinimda, islom dinida ham boshqa dinlarga da men bir yoqdan qiziqsinu bilan qarayman. O'z dinimga albatta tiyishli muhabbat bilan qarayman. Ham endi albatta hazratimizning madrasadagi ishchanligi, G'umma Muhammadiya madrasasi, aning tarixi, aning ishchanligi, aning hozirgi anda borgan proseslar, ular shulay bizning uchun bek qiziqli. Milliy muzey bilan madrasa hozirgi vaqtda aktiv ravishda Muhammadiya madrasasining muzeyin ishlash yo'nalishida ishlar olib bora. Shulay mana bizga qiziqli ol. Tatar kitobi yurtida da Muhammadiya madrasasining qog'ilishli qaybir eksponatlar bor. Shunga ko'ra bu doira mening uchun bek qadrli. Bek shod biz Oydar, diniy ilka sening ko'nglingga shulay yaqin bo'luvi bilan bek quvonchli xabar. Hazratimiz yanashada yosh g'olim, Tatar kitobi yurti yetakchisi, Tatar ilmini, kitobga munosabatingiz nindi? Albatta, bizning dinimizda ham shulay mening qarashim ilmga, g'olimlarga hamda endi kitobga qarata bek yaxshi ham endi bek ixtiborli deb aytasim kela. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytgan: "Kun g'aliman aw mutag'alliman." G'alim bo'l yoki ilm oluvchi bo'l. Uchinchisi bo'lma, ya'ni shu ilmdan, g'alimlardan yiroq bo'lma degan. Shuning uchun bizning islom dinimiz ilmga oshqinirga indi, ilm o'rganirga chaqira. Birinchi ingan oyatimizda shu o'qi degan oyat bilan boshlanib ketdi. Shuning uchun albatta din ham fan, ilm ular birga yanasha keldilar. Ham endi dinimiz ilmni o'rganirga, ilmga oshqinirga chaqirdi. Endi olimlarga qarata ayrim bir qarash, chunki olimlar ular payg'ambarlarning varislari bo'lib turalar. Shul sababli biz albatta shu ilm o'rganuvchilarga, ilm taratuvchilarga bek yaxshi, jili muomalatda bo'lirga tegishlimiz. Ham endi shuni biz kishilarga da taratirga, yetkirga tiboshlimiz. Ming rahmat hazrat. Fikringiz uchun shanlabda bizning ilm ham din har vaqt yanasha, ular bir bitin shunisi da bek suyunishdi. Biz endi oxirgina tanishuv ulushini o'ngishli tamomlab, topshiruvimizning tugilishini fikrlashuv ulushina ko'chamiz. Fikrlashuv ulushini boshlab jibaramiz. Hurmatli fikrdoshlarimiz, endi bugungi topshiruvga bizning fanniy ilmiy o'shag'imiz Muhammadiya madrasasining yetakchisi kelgan ekan, shulay yo'q yosh g'olimimiz kelgan ekan. Topshiruvga temani da fan deb sayladik.
Birinchi сұрау шундай булар. Бисмилла сүзеннән изге сүз белән хәзрәтебездән башлап җибәрик, Айдар, каршы килмәсәң. Фән динне өйрәнә, хәзрәтебез, дин өчен фән заруримы соң? Әлбәттә, дин өчен фән бик зарури. Алдан әйтелгәнчә, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләмгә ингән аятларның беренчесе дә укы дигән булды. Инде сыңыннан килгән аят, ул да булса Аллаһ субханаһу ва тааляның каләм белән ант итүе. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм үзе укый яза белүчеләрдән булмаса да, сәхабәләрен һәм безне дә гыйлем алырга чакырды. Һәм Коръәни Кәримдә китерелгән һәр бер аят, һәр бер сүз мугъҗиза булып торган кебек, шушының мугъҗизасы кыямәткә кадәр дәвам иткән кебек, әгәр без тарихка карасак, шул ук вакытта шушы гыйлемне өйрәнүчеләргә карасак, күп кенә фәннәргә нигез салучылар ул мөселманнар булып, һәм аның асылында Коръән ятканын күрәбез. Шул әйтик, мәсәлән, Әл-Җабир, алгебра фәненә, шул ук медицина да күп кенә эшләр кылган, һәм инде медицинаның күп кенә төбәкләренә ачышлар ясаган авицина, медицина белән бәйле. Һәм шулай итеп санап китсәк, һәр өлкәдә астрономия булсынмы, ул биология, химия булсынмы, башка бик күп өлкәләрдә дә, ягъни мөселманнарның уңышларын һәм шул ук вакытта аларның шушы Коръәнгә нигезләнеп ачыш ясаганларын күрәбез. Хәзерге көндә дә, әлхәмдүлилләһ шөкер, шушы Коръәннең мугъҗизасы кыямәткә кадәр дәвам итер дигән хәдискә нигезләнеп, без күрә алабыз. Ягъни гасырдан гасырга Коръәннең мугъҗизалары ачыла, һәм дә инде беләбез, күп кенә мәсьәләләрдә, ягъни Нобелевский премиялар алучылар бар, шушы Коръән гыйлеменә нигезләнгәнлеген. Шуның өчен без ачыктан әйтә алабыз. Әлбәттә, дин һәм фән бергә баралар, һәм дин фәнне өйрәнергә чакыра. Айдар, сиңа да күчик. Син татар китабы йортында да, галимлек эшчәнлегендә дә бу тәҗрибә белән ия, галимлек эшчәнлеге, фәнни эшчәнлек. Фән даими үсештә булсын өчен бүгенге көндә нинди шартлар кирәк? Бик зур рәхмәт әлеге сорау өчен. Дөресен генә мин әле шушы гыйлмияттә, галимлек эшчәнлегендә әле Беренче адымнар исәк тә булыр, чөнки университетта эшлим, аспирантурада да укыйм. Әмма әлбәттә фәннең үсеше, фәннең киләчәге темасы ул һәрвакыт төрле юнәлештә укыган студентларны да, аспирантларны да, галимнәрнең үзләрен дә борчый. Дөресен генә бу хакта аерым фәнни мәкаләләр дә бар. Фәннең аерым бер тармагы фәннең тарихын һәм аның киләчәген өйрәнә. Фән үз-үзен өйрәнә дисәк тә була. Шундай үзенчәлекләре бар инде фәнни юнәлешләрнең. Әлбәттә, монда без әгәр тарихка күз салсак, без күрә алабыз, менә фәннең нинди шартларда яхшырак үсеш алган. Әлбәттә, монда буларга тиешлендер бер икътисади шартларда җәмгыятьнең фәнни прогресска әзер булуы да кирәк. Дөрес әйткәндә, менә шундай җәмгыятьтә, дәүләттә икътисади яктан шундай мобилизация булмаган очракта фәннең үсешенә киртәләр күбрәк була. Без менә күрә алабыз, Европада урта гасырлар дәвамында төрле чорлары булган һәм кайбер очракта нәкъ менә шушы икътисади яктан көчәеп китү фәнгә яхшы үсеш ясый, кайбер очракта исә фән үзе илдә, җәмгыятьтә тирән үзгәрешләргә сәбәпче була. Менә бу Коперник ясаган ачыш дип әйтәбез инде, ни дәрәҗәдә ул ачыш ансы башка сорау, чөнки алтын уртада билгеле булган мәгълүмат кояшның үзәк булуы турында. Әмма бер яктан шундый шартлар булса, икенче яктан әлбәттә ул күп очракта бәйле дәүләт сәясәтенә. Дәүләт үзенең шушы тулаем эчке продуктының никадәр өлешен
тота фәнгә, һәм нинди фәнгә, анысы да мөһим әйбер, чөнки менә без күрә алабыз, безнең үзебезнең илебез тарихыннан фундаменталь фәнгә без басым ясыйбызмы, яки менә бу прикладной гамәли фәннәргә басым ясыйбызмы, яки без аны баланста тота алабызмы. Ул шундый кызыклы моментлар. Хәзерге безнең менә соңгы 20 елда илебездә бик күп адымнар ясалды, башкарылды университетларны, фәнни үзәкләрне көчәйтер өчен, әмма без әле барыбер күп илләрне купта алмыйбыз, чөнки Совет чорыннан күп нәрсәне югалтканбыз. Ләкин миңа калса безнең илебездә фәнне үстерергә мөмкинлекләр бар, әмма яшьләр белән эшләй алу мөмкинлеге кирәк әлбәттә. Яшьләрне фәнгә китерергә, аларның остазлык системасы яхшы булырга тиеш. Шул гуманитар фәннәрдә дә шулай, табигый техник фәннәрдә дә шулай, дини фәннәрдә дә шул остазлыкка килеп терәләбез. Остазлык мәктәбе яхшы булырга тиеш. Һәм инде фәнне Россия фәне бигрәк тә хас бюрократия, ул бюрократиядан да күпмер дәрәҗәдә азат итәргә кирәк. Моны бик яхшы беләләр, әйткәнчә, фәнни оешмаларга ел саен бик күп төрле мониторинглар ясала, әмма әкренләп безнең үсеш бара дип әйтсәк буладыр инде. Аннан соң менә бу тышкы вакыйгалар һәр вакыт йогынты ясый. Менә безнең илдә шул мәсәлән авиация фәне игътибар сулып киткән иде, авиация фәннәренә, техник фәннәргә. Соңгы вакыйгалар белән бәйле рәвештә безнең хәрби авиациядә, гражданлык авиациясында менә үсеш кичерә башлады. Галимнәрнең фәлән еллар белән тузанчы яткан эшкәртмәләре, ачышлары кирәк булып чыкты. Төрле шартлар бар. Миңа калса дөрес фәнни сәясәт алып барырга тиеш ил күләмендә. Бик зур рәхмәт Айдар фикерің өчен. Безнең киләсе соравыбыз ике фикерне дә берләштерү өчен бирелә. Фикерләшеп булсак иде, бүгенге фән хәзрәт алга барамы, Айдар? Бүгенге фән алга барамы? Ни өчен бу сорауны сорыйм? Чөнки хәзерге яшьләрне җиңел акчалар кызыксындыра. Фән безнең галимнәребез дә, университетта укыган чорларда да әйтәләр иде, студентлар фәнгә кирип китү, ул башта сабырлык сорый, еллар ошагына ул үзенә шушы игътибарны җәлеп итеп кире кайтара табышларын. Ләкин моның өчен яшьләргә сабырлык кирәк, сабырлык кимеп бара. Фәнгә килүчеләр азая сыман, шуның өчен инде хәзрәтебез дә, яшь галимебез дә бар икән, бүгенге фән алга барамы? Шул турыда сөйләшеп фикерләшеп алыйк әле. Хәзрәт, сездән башлыйк мөмкин булса. Әгәр карасак, безнең тормышыбызга хәзерге вакыттагы илебездә, җиребездә булган вазгыятькә карарга кирәк башлангычка һәм югарыга. Башлангыч, әтик, мәсәлән, бу мин дини гыйлем мәсьәләсенә караганда карыйк, моннан берничә ел элек кенә безнең шул ук садиклар дип әйтикме, балалар бакчасы, шул ук мәчет каршындагы курслар дип әйтикме, һәм инде шуннан соң урта мәдрәсәләр, югары дини уку йорты һәм академия. Әйтик, мәсәлән, безнең академия ачылды, һәм дә инде карыйбыз, яхшы гына анда инде берничә ел чыгарылыш бара. Һәм инде әгәр дә аларның шушы чыгарылыш, академияда чыгарылыш укучыларның фәнни эшләрен карасак, алар җитди һәм саллы дип әйтергә була. Алар безнең мирасыбызны өйрәнүгә басым ясалса, шул ук вакытта яңа хәзерге вакытта глобаль дөньяда булган мәсьәләләргә җавапларны да бирәләр чыгарылыш эшләрендә. Анда, әлхәмдүлилләһ шөкер, гарәп дөньясында да һәм татар дөньясында да танылган галимнәребез эшли, укыта, һәм аларның җимешләрен күрәбез. Һәм инде шул ук вакытта, хәзерге вакытта тенденция бик каты онлайнга күчте, менә бу пандемия чорыннан соң. Һәм ул этәриш ясады дип әйтәсем килә үзенчә. Минем бу фикерем, бу шәхси фикерем, этәриш ясады. Чөнки әле кеше кемдер укый алмыйдыр, уку йортына килеп, әйтик, мәсәлән, Казанга килеп укый алмый, ул Себердән яки башка төбәктән хәзер онлайн система күчте, укыту системасына онлайн. Һәм инде ул бик тиз үсеш белән бара. Менә шушы онлайн әйе, әмма дә ләкин бу бит инде мобильлекне арттыра.
Әйтик, мәсәлән, Себердән монда хәтле килгәнче, иткәнче, ул менә үзенчә бер тәриш ясады. Әйтәсем килә, что нинди дә булса тукталыш бармый. Менә бу авырлыклар шул ук вакытта яңа ысулларны белем алырга, белем бирергә тудыра дип әйтәсем килә. Монда алга китеш бар, әлбәттә. Чынлапта бу очракта Диния нәзарәте белән берлектә эшләнгән онлайн мәдрәсә кушымтасында искә тикмәгә генә килеп чыкмады ул. Ул кушымта тикмәгә генә килеп чыкмады, чөнки ул кешеләрнең теләгенә һәм шул ук вакытта ихтияҗына карап нигезләнеп төзелде. Чынлапта кулланучылар бик күп дип ишетәбез. Бүгенге көндә дә субханалла бик уңышлы проект килеп чыкты. Дөньяви фәннең хәлләре ничек Айдар? Бармы кытлык һәм яшьләр тартыламы? Менә шуннан чыгып әйтелгән сорау иде. Дөньяви хәл бит, дөньяви фән, дөньяви фәннең дөньяви хәлләре үзенчәлекле, чөнки дөньяви фән эченә бит бик күп төрле фәннәр керә. Алар берсенә охшамаган. Безнең әйткәнчә табигый фәннәр, техник фәннәрнең аларның бер вазгыять, аларга дәүләт ярдәмендә арткан иде һәм әйтик, синең яхшы техник белемең бар икән, яки син физика, математика өлкәсендә белгеч икәнсең, син дөньяның кайсы илендә дә кирәклесең, кадерлесең, ихтияҗ бар сиңа. Шуңа күрә андый фәннәргә омтылган яшьләр дә безнең хәзер арта. Бигрәк тә безнең IT, IT инде ул юнәлеш фән буларак аңа караучылар бар, нәкъ менә гамәли эшчәнлек буларак караучылар бар. Барыбер менә безнең университетларда IT өлкәдә нәкъ менә шундый фәнни эшкәртмәләрне, өйрәнүләрне алып баручылар да бар. Ләкин менә карасак, мәсәлән, безнең мәктәптән килгән системага, олимпиада аша, инде балачакта мәктәптә укыган вакыттан ук фән белән кызыксынган егетләр, кызлар бар. Әйтик, мәсәлән, безнең Казан университетына, химия институтына быел халыкара химия олимпиадасында җиңү яулаган укучы, менә 11нче сыйныфта тәмамлады һәм менә инде ул студент беренче курска укырга керде. Андый менә мәктәптән ук кызыксынып, фәнгә шушы яшьтән килгән егетләр, кызлар да бар, Аллага шөкер. Төрле фәннәрдә, төрле юнәлешләрдә, тармакларда. Гуманитар фәннең исә хәләте үзенчәлеклерәк, чөнки шулай менә безнең татар филологиясендә вазгыятны үзегез беләсез, анда шулай ук теге ихтияҗ мәсьәләсе бик актуаль. Син татар фәне белән шунда да кызыксынырга мөмкинсең, ләкин син үзең кайда табачаксың, кайда үзеңне күрәсең. Яки мәсәлән, безнең шундый менә фәлсәфә, социология, политология, диннәрне өйрәнү, дөньяви теология кебек фәннәр, шулай ук теге безнең, ләкин Аллага шөкер, biz bit менә бу юнәлешнең кирәклеге турында нәрсәне фикер йөртәбез. Дәүләт күпме бюджет урыннары бирә университетка, мәсәлән. Теологиягә, религиоведениягә, фәлсәфәгә ел саен ни өчендер бюджет урыннары бик күп бирәләр. Димәк, Россия Федерациясына бу юнәлешләрдә белем алган студентлар кирәк, белгечләр буларак. Ләкин студентлар ни дәрәҗәдә үзләрен шушы өлкәдә алга таба күрә, анысы башка мәсьәлә. Фән үсә, ихтияҗ яшьләргә зур. Яшьләрне китерү өчен чаралар да күрелә. Менә бу шул мобильлек чаралары, онлайн белем бирү платформалары да бар. Зур проектлар да бар, фәнни популяр проектлар да, стипендиялар да, махсус кертелгән стипендиялар да бар. Ләкин барыбер фән корбаннар таләп итә торган өлкә булып кала, һәм инде ул кешедән шундый эчке бер көчне дә сорый, нинди генә фән булса да. Шуңа күрә ул кадәр сабырлыкка әзер булган кешеләр күп түгел. Мен әле килгәндә генә укып тордым, шундый бер мәкалә чыккан инглиз журналында. Оксфорд университетында профессор буларга теләсәң, карьера корырга теләсәң, син бай гаиләдән чыгарга тиешсең. Ни өчен? Чөнки синең эшеңнең беренче 10-15 елында сине гаиләңгә охшаталар. Гаиләңгә син охшаталмыйсың. Менә ул кайсы илдә дә шул вазгыять икән. Англиядә да, бездә дә. Бездә дә шул вазгыять. Без онытып җибәрмик Айдарның әле дин белеме белгече булуында. Шуның өчен инде Зөлфәт хәзрәт белән фикерләшергә уртак җирлегез бар. Хәзрәт, галимнәргә кытлык юкмы? Шушы сорауны да әз генә карап узыйк, аңа да кагылып. Галимнәргә кытлык бармы? Менә инде сезнең шулай Күркәм Мөхәммәдия мәдрәсәсендә күреп торабыз. Әле субханалла белгечләр әзерли, галимнәр ни дәрәҗәдә әзерлекле бүгенге көндә? Әлбәттә, безнең шушы дин өлкәсендә эшли алырлык галимнәребез бармы, күпме дип әйткән очракта, әлбәттә без әйтәбез, әле бик аз. Юк әле безнең мәрҗәниләребез, юк әле безнең барудаларыбыз. Без моны ачык итеп әйтергә тиешбез. Бу хак. Әмма өмет бар. Өмет бар, чөнки яшьләр дин белән кызыксыналар, дини гыйлем белән кызыксыналар.
Укучылар арасында шундый зирәк акыллы, төпле фикерле яшьләр бар икәнлеген дә күрәбез. Коръәнне өйрәнүчеләрдә, яттан өйрәнүчеләрдә, китаплар өйрәнүчеләрдә әлбәттә бар. Монда иң мөһиме бу юнәлешне үстерү өчен нинди дә булса этәргеч, кызыктыру кирәктер дип уйлыйсым килә. Ул һәр өлкәдә ул кызыктыру кирәк. Инде әлбәттә ул теге финанс яктан да кызыктыру булсын, шул ук вакытта башка яктан да кызыктырулар булса, әлбәттә андый ничек дип әйтик инде мөмкинчелек булыр иде. Менә хәзер икенче мәсьәләне дә карап үтәсем килә. Менә мин аны теге үзебезнең даирәдән чыгып әйтәсем килә. Теге бер вакыт бер даирәдә кеше менә ул белем алды, аның бар мәдрәсә гыйлеме, шул ук бар аның институт, университет гыйлеме, яки анда ул каядыр укып кайткан, һәм инде күрә, мен шушы кеше ул миңа җитте дип тукталып кала. Һәм мин кая барыйм? Хәзерге вакытта менә аның артыннан куа килүчеләр булып, ул үзенең өстендә эшләвен тагын дәвам иттерә, югарырак күтәрелә. Астан этәргеч бара. Яшьләр килә, яшьләрнең белем алу дәрәҗәсе ашкыну күбрәк, һәм инде бу кеше күрә. Мин хакыйкатьне әйтәсем килә. Чөнки кешенең бер дәрәҗәсе җитте, ул аңа миңа җитте ди, ул туктап кала. Әмма дә ләкин күрә, аның эшләр күбәя икән, ул үзенең өстендә эшли һәм тагын югарырак күтәрелә башлый. Менә шулай итеп үтәрелеш бара. Һәм менә инерция рәвештә әтә иншаллаһ тәала бер заман мәрҗәниләребез дә, барудиларыбыз да килеп чыгар. Әмма дә ләкин бер кеше дә баруди булып тумый, бер кеше дә мәрҗәни булып тумый. Үз өстендә эшләү бар икән, димәк өмет бар. Димәк, хәзрәт, сезнең фикергезчә көндәшлек тә кирәк. Әлбәттә, ансыз булмый. Ул татарга хас әйбер ул. Бигрәк тә татарга хас әйбер ул. Әгәр ул шул булса, безнең теге ничек дип әйтик, мәнсезлек дип әйтеп булмый инде, шунда теге безразличие ничек инде ул. Битарафлык булды икән. Ул теге үсеш булмаячак. Әмма дә ләкин татарның бер шундые бар. Ул менә шушы һәр вакытта да ярышу, үзешу дигән Коръәни Кәримдә дә фәлияте ва фи залика фәльятанафасил мутанафисун ди Аллаһ Тәала. Әгәр җәннәткә керергә теләсәгез ди, бер-берегез белән изгелектә ярышыгыз, узышыгыз ди. Менә бу шундый дөрес, гадел, сәламәт конкуренция. Тапшыруыбызда Россия Ислам институты ректоры Рафик хәзрәт Мөхәммәтшин булган иде. Фәнни эшчәнлегем чорында 30 галимебез кандидатлык диссертациясе яклады. Шуның нибары 10-сы гына фән өлкәсендә хезмәт куя бүгенге көндә ди. Бу безнең Россия Ислам институтының күрсәткече. Бер караганда чынлап та әле нәрсәдер эшләргә кирәк, хәзрәт әйткән кызыктыру да җитеп бетмидер. Бу очракта мине бик матур мисал китерәсем килә. Белем.ру порталы оештырган, аерым әйткәндә Раил Гатауллин әдәби марафон. Халыкны китап алырга мәҗбүр итте шушы матур күренеш, интернет марафоны, кеше укый, интернетка үзенә укыган өчен бераз гына цитата китереп куя, һәм көндәлек ул аны ялгышмасам куеп барырга тиеш, Айдар яхшырак белә. Ничектер ниндидер бер кызыктыру китте, инде 5-6 ел дәвамында субханалла бара, бик матур гына татар китабы яңа казанышлар яулады кебек. Менә шушы интернет бәйгесеннән соң Айдар, киләсе сорау сиңа булыр. Галим нинди сыйфатларга ия булырга тиеш ул? Менә шул киң темага кирип китик әле, мөмкин булса. Бик киң тема шуныкта. Хәтта мин сабырлыктан башлап җибәрим шулай да. Фән тарихы, фәннән имтиханда андый сорау да бар хәтта. Билет та бар, иренәргә кирәк булган. Әлбәттә сабырлык, шундый бар бит, менә утырып эшләү сәләте, игътибарлык, менә усидчивость дип әйтәбез, менә ул бик мөһим бар. Чөнки нинди генә фән булса да, син сабырлык белән эшләргә тиешсең һәм әлбәттә иң мөһим сыйфат ул тәнкыйди фикерләү. Тәнкыйди фикерләү үзенең белемгә карата
ачышларга тәнкыйть белән карау, син ясаган кичкенә ачышларга тәнкыйть белән карау, верификацияга, фальсификацияләүгә әзер булу, фальсификация ысулы аша дөрестлеген исбатлау ачышыңның. Миңа калса дини гыйлемдә шул принцип мөһимдер. Менә үзең ясаган нәтиҗәгә син барыбер игътибар белән карарга тиешсең. Без менә студентлар белән эшләгәндә безнең теология юнәлеше дөньяви теология. Дөньяви теология ул мәдрәсәдәге илаһият ук түгел, ләкин динне мөмкин кадәр эчкәрәк кирип өйрәнү, ләкин барыбер дөньяви күзлектән. Чөнки безнең теолог студентлар алар төрле диндәге кешеләр, ләкин кызыксынып исламны яки христиан динен өйрәнәләр. Һәм алар әлбәттә хадисоведение фәнендә бар, хадисләрне дә өйрәнәләр, хадисләрне тикшерү, аларның дөрестлеген тикшерү усулларын да карыйлар. Миңа калса менә безнең үзебезнең яшь галимнәргә ислам гыйлемиятендә булган кайбер шул принципларны алу бик файдалы булыр иде. Үзләренең менә бу белемнәренә бик нык шундый сабырлык белән һәм җитдилек белән карау дигән сыйфатлар кирәк. Бер гуманитар фәннәрдә бу мөһим, чөнки гуманитар фәннәрдә шундый еш кына шундый хәл күзәтелә, шулай бер тикшерүне бар, менә психология буенча язылган дистәләгән мең мәкаләнең 60-70% ялган булып чыккан, чөнки анда китерелгән экспериментларны кабатлап карыйлар, барып чыкмый. Димәк, мең мөһим таләпләрнең берсе үтәлмәй. Һәм бу 7 еллар буена безнең Америка, Европа, Россия журналларында барган мәкалә турында сүз бара. Миңа калса безнең яшь галимнәргә ислам галимнәреннән өйрәнергә кирәк кайбер мәсьәләләрне. Без рәхмәт Айдар фикерең өчен. Хәзрәтебез дини өлкә ул тагын башка өлкә, анда аеруча да тырышырга кирәк. Миңа калса дини галим нинди сыйфатларга ия булырга тиеш икән, хәзрәт сездән дә яхшы җавап биреп китүче булмас. Рәхим итегез әле. Дини галим нинди булырга тиеш? Әлбәттә, менә бу галим үрнәге безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһ Тәала Коръәни Кәримдә әйтә: "Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ул Пәйгамбәр йөзендә сезгә без кешелек үрнәген күрдек. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям галим дә булды, тәрбияче дә булды. Ул күркәм гаилә хуҗасы да, әгъзасы да булды. Шуның өчен без иң әүвәл Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямда булган сыйфатларны карарга тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямда булган төп сыйфатларның берсе ул иң беренчесе сабырлык булды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тормыш дәврендә күп авырлыклар күрсә дә, күп мәшәкатьләр күрсә дә, үзенең сабырлыгы белән һәм дә инде фикерне кешеләргә җиткерә белүе белән. Кайбер беләбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яшәгән мөхит ул теге бәдәвиләр, шундый теге кырыс, тупас халык вакыты. Шул ук вакытта алыйк Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям килде Византия җирлегенә, килде Фарсы җиренә. Гарәпләр түбән халык булдылар, ә инде шул вакытта Византиялылар, Фарсылылар, шул ук Мисырлылар, алар уже ниндидер мәдәниятлы, югары белем ия булган халык булды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям менә шушы түбән гарәпләргә дә үзенең фикерен җиткерә алды. Ул бит гыйльми фикер җиткерде. Ул табыну гына түгел бит, ул тормыш кыру, шул ук вакытта гамәл кылу, шул ук вакытта башка мәсьәләләргә кагылышлы мәсьәләләрне дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы гарәпләргә дә кара, тупас халыкка да җиткерә алды, югары культуралы, мәдәниятлы Византиялыларга һәм фарсларга да җиткерә алды. Димәк, монда ысул, методология дип әйтәбез. Шул ук вакытта тәрбия, педагогика дип әйтә алабыз. Менә булар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямда булган сыйфатлар булдылар. Һәм инде гыйлем белән шөгыльләнүче кеше ул киң карашлы һәм сабыр һәм инде кешеләргә мөлаим дәрәҗәдә үз фикерен җиткерә алырлык төп нигезле һәм гадел, ялган сөйләмәүче. Менә кардәшебез әйтте, ялганга корылган булып чыкты күп кенә мәкаләләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтәдер, ачы булса да хакны әйт дип әйтәдер. Булар барысы да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үрнәгендә. Галим кеше үзенә иң беренче үрнәк итеп шушы Пәйгамбәрбезне һәм аның холкын, әхлакый сыйфатларын алырга тиеш.
Шуның өчен дини гыйлем тагында тырышырга кирәк дип әйттем. Ойдар үпкәләп утырмасын, чөнки дини гыйлем ялгышлыкларны гафу итми, сапер хезмәте сыман. Әлбәттә. Шул турыда иде сүзем. Хәзрәтебез тагын шуны да сөйләсем килә. Сез инде менә ширик гасыр Субханалла Мөхәммәдия мәдрәсәсенең өлкән җитәкчеләренең берсе. Мөхәммәдия мәдрәсәсендә фәнни гыйльми үзәк буларак матур күркәм якларны саклап тору өчен нинди сыйфатлар кирәк? Үзегездән чыгып әйтеп китә аласызмы? Мөхәммәдия мәдрәсәсе 93 елдан бері эшләп килә, әлхәмдүлилләһ шөкер. Һәм инде шушы вакыттан бирле эшләп килгән остазларыбыз, укытучыларыбыз бар. Әгәр 90-нчы елларның башын карасак, әле бу безнең җирлектә диннең күтәрелә башлавы гына. Монда без мисал итеп Валиулла хәзрәтне искә аласым килә, мәрхүм. Ул бик аның эше кешеләргә мәгълүматны тарату булды. Ул ничә йөзләп, меңләгән, дистәләгән китаплар чыгарды. Һәм аны кулай ясады. Газеталар, журналлар чыгарды, таратырга тырышты. Һәм инде менә шуның үрнәгендә әйтәсебез килә, Валиулла хәзрәт ул аның белеме нинди булды? Ул дөньяви белем булды. Әмма ләкин ул дини белемне дә кешеләргә җиткерә алды. Без инде фикерләшү өлешенең финал соравына да акрын гына күчәрбез. Ойдар, синнән башлыйк. Мөһим һәм кыска җавап кирәк. Киләчәк фәне нинди булыр дип уйлыйсың? Киң кырлы, комплекслы һәм төрле фәннәрнең казанышларын үз иченә алган фәннәр булачак. Ул инде һәр күренә торган тренд. Бер үк фән, беренче фән белән тыгыз элемтә тора. Шуңа күрә безнең миңа калса илаһият белән биология фәннәре дә, илаһият белән математика фәннәре дә һәм төрле фәннәр үзара аралашып эшләячәк. Бу мөмкин булган миңа калса киләчәк шул безнең. Һәм төп фәнни сорауларның берсе кешеләрне роботлар алыштырырмы, юкмы? Ойдар. Юк. Юкмы? Юк дип уйлыйм. Яхшы рәхмәт. Менә яжгалының сүзе юк. Хәзрәтебез киләчәк фәне нинди булыр? Һәм без әле кирәкме бу дөньяда? Әллә инде роботлар безне басып аламы? Кешене кеше генә аңлый ала. Һәм фикерне дә кешенең хис-тойгыларын кеше генә аңлый ала. Без бит кешенең рухи һәм матди тормышы турында алып барганда роботлар рухи нигә түгелләр. Без бит кешене аңлый беләбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям киләләр иде. Төрле кеше бар иде, төрле фикерле иде. Әгәр ул автомат рәвештә генә сөйләсә, шаблон рәвештә генә сөйләсә, ул аның артыннан иярмәгән булырлар иде. Аллаһ Тәала Коръән-и Кәримдә әйтә: "Әгәр дә син йомшаклык күрсәтмәгән булсаң ди, әгәр дә син киң күңеллек күрсәтмәгән булсаң ди, сиңа иярүчеләр булмас иде" ди. Әлбәттә, кешеләргә аралашу җитми. Кай вакытта кеше килә дә үзенең насихат сорый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямнан да сорыйлар иде, киңәш, насихат. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аларның хәленә кирип хәбәр бирәдер. Бер кайчан да бер төрле җавапка бер төрле җавап бирмәде. Бер кешегә булай дип әйтте, икенче кешегә булай дип әйтте. Һәм инде һәр кешенең үзенең хәленә аңлады. Шуның өчен без бер-беребезгә мохтаҗ, кеше кешегә мохтаҗ. Һәм инде кеше бер-берсе белән аралашып, фикерләшеп яшәргә тиеш. Мизер рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләребез. Без акрын гына тапшырыбызның төп өлешен, фикерләшү өлешен тамамлап, тапшырыбызның ахыргы өлешенә, нәтиҗә өлешенә күчәбез. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, нәтиҗә өлешендә фикердәшләр үзенең фикердәшенең эшчәнлегенә бәйле туган бер сорауны аңа яудырырга тиеш була. Ойдар, синнән башлыйк. Һәр кешенең дә күңелендә бер борчы бергә дини сорау була ул тормыш юлында. Рәхимет Зөлфәт хәзрәтебез синең каршыңда. Нинди сорау сине борчый? Дини сорау. Дини һәм профессиональ сорау. Рәхимет. Дини профессиональ сорау. Ул шундый теге гомумән миңа калса фикерләшү өчен бер шундый бер сәбәп, бер триггердер. Менә без бит инде иҗтихад капкалары турында кайчак сөйләшәбез. Безнең аерым бер теге дин тарихы, теология тарихында аерым шундый бер блоклар бар зур. Иҗтихад капкалары ябылу һәм аларның ачылу белән һәм менә шунда без хәзер дә күрәбез безнең бик күп төрле фикер
фикерләр, мәкаләләр чыга, теге яки бу мәсьәләдә. Мине үземне төрле диннәр тарихында кызыксындырган шундый һөнәри юнәлешем дигәндә соравым ул коткарылыш тәгълиматы, всеобщее спасение, гомуми коткарылыш мәсьәләсе һәм менә мине чынлап шундый бер кызыксындырган сорау. Хәзерге вакытта без Татарстан мөселманнары нинди мөнәсәбәттә торабыз шушы темага, гомуми коткарылышка, рәхмәт илаһия гомуми мәсьәләләренә һәм башкаларга. Бу бик киң сорау, миңа калса бирәктән, ләкин сезнең шәхси фикерегез мине бик кызыксындыра. Иҗтиһад ишекләре ачыкмы? Шундыйрак бармы? Бердән ачыкмы, икенчедән, анысы бер зур сорау, икенче зур сорау. Кыскача әйткәндә, Муса Бегиев хаклы булганмы, юкмы? Мин католикларның фикерен белән бу турыда нәрсә әйткәннәр. Православларның белән безнекен дә белән, әлбәттә, ләкин миңа калса, менә сезнең шәхси фикерегез. Бу ике зур сорау, дөрестән дә әйттегез, бу икесе дә зур сорау. Беренчедән, иҗтиһад ишекләре ачыкмы дигәндә, бу хакта әйтә алабыз, иҗтиһад ишекләре ачык дип. Чөнки әлбәттә бер вакытта менә дини гыйлем урнашып, фәтвәләр чыгып, шуннан соң инде хөкемнәр билгеле булганнан соң бер торгынлык чоры булды. Чөнки дини яктан үсеш яки яңа мәсьәләләр булмый торды. Булганнарга җавап бирерлек безнең фәтвәләребез башка чыганаклар булды. Ләкин хәзерге шушы тормышта 21-нче гасырда күрәбез, яңа мәсьәләләр чыгып тора. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям заманында булмаган һәм шул ук вакытта әле мөҗтәһидләрнең иҗтиһадына мохтаҗ булган мәсьәләләр хәзерге көндә барлыкка килде. Тик мәсәлән, алык шул ук безнең аерылгысыз мәсьәләне, яшьләргә кагылышлы ипотека мәсьәләсе. Моңа иҗтиһади фикер, ягъни менә шушы хөкеме шул дип әле катгый рәвештә хөкем биргән юк. Икенче мәсьәлә ул да булса хәзерге вакытта баласызлык мәсьәләсе, экосистемасы дип әйтикме. Һәм шуңа кагылышлы мәсьәләләр, яңа мәсьәләләр булар. Һәм буларга, ягъни шул иктисадка бәйле мәсьәләләр дә бик күп. Әлбәттә, буларга әйтергә мөмкин, иҗтиһад ишекләре ачык һәм хәзерге вакытта мөҗтәһидләр булган очракта бу мәсьәләдә эшләргә, әле тырышырга, күп хезмәтләр кылырга кирәк. Икенче сорауга килгән очракта бу минем фикерем Муса Җарулла Бегиев хәзрәтләре хакында сез сорадыгыз, ягъни гомум котылыш яки башка мәсьәләләрдә. Мин бер галим менә безнең шушы дини өлкәдә, әгәр карасагыз, бу галим дөрес һәм бу галим дөрес түгел дип әйтү, ул әдәпсезлек һәм инде гыйлемгә хөрмәт күрсәтмәү. Һәм инде әгәр без әйтәбез икән, менә шундый фикер бар, Җарулла Бегиевның фикере бар. Һәм инде менә безгә карасак, әйтик мәсәлән, әлбәттә дини караш, дини фикер, без инде әйтә торган әйбер инде, ул да булса, ягъни Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән өмет үзү булырга тиеш түгел. Бу минем фикерем. Алимҗан Бародиның үзенең фикере, Мәрҗәнинең үзенең фикере. Мин галим дә түгел, мин гади генә бер остаз буларак әйтәсем килә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән өметне зәргә кирәк түгел, шайтан гына Аллаһның рәхмәтеннән үзенең өметен изде. Рәхмәт хәзрәт. Син җаваптан канәгать майдар. Бик канәгать, бик зур рәхмәт. Рәхмәт хәзрәтебез. Сезнең фикердәш бар, менә католик теологы булган Ганс Урс фон Бальтазар, ул нәкъ менә шундый фикер язган. Без өметләнергә лаеклы дип. Өметләнергә лаеклы. Мин әгәр соравымны мондый катлаулы түгел, гади генә, кыска гына, мин әйтәсем килә торган фикерем шундый. Менә без китап укып үскән кеше. Без китап тотып укыган кеше. Һәм инде хәзерге бөтен әйбер, бөтен гыйлем
планшетка яки электрон форматка күчеп бетте. Мин кай вакытта шушы курс эшләрен дип, диплом эшләрен китерәләр электрон форматта. Юк, мин кабул итмим, миңа кагаз форматта китерегез дип әйтәмен. Укырга, тотып укырга. Мин шу китап тотып укырга үзем яраткачтан, минем соравым да шул инде. Хәзерге вакытта китап укучы бармы? Халык китапка мохтаҗмы? Бөтен җирдә шаң сугалар, китап укучы юк, газет укучы юк, журнал укучы юк дип. Менә сез шушы өлкәдә татар китабы йорты да хезмәт кыларак, менә сез әйтегез әле, китап укучы бармы? Өмет бармы? 200 елдан соң инкыйраз җитәме? Бик кызыклы сорау, хәзрәт, рәхмәт язсын. Да шулай җиңел сораулардан тиз генә глобаль мәсьәлә күчеп алабыз инкыйразга. Әлбәттә, китап укучылар саны хәзер вакытта, әгәр дә карасак, 30 ел элек булган статистикага ул кимегән, аларның саны. Ләкин китап укучылар бар, Аллага шөкер, һәм татар китабын укучылар да бар. Татар китабын татар телендә укучылар бар. Татар китабын тәрҗемәдә укырга теләүчеләр бар. Татарча мәсәлән укый алмыйлар, инде сәбәп аркасында башка төбәктә туып үскәннәрме, яшәгәннәрме. Ләкин мәсәлән тәрҗемәгә безнең хәзер ихтияҗ зур. Бу ике яклы мәсьәлә. Бер яктан тәрҗемә итсәк, татарча укымаслар сыман тоела, икенче яктан тәрҗемә итмәсәк, мирастан бөтенләй мәхрүм калырга мөмкиннәр. Һәм инде әлбәттә менә бу кәгазьме, электронмы дигәндә, электрон китапларның үз өстенлекләре барысы билгеле. Ләкин барыбер менә бу кәгазь китапларны укырга яратучылар кәгазь китап белән ниндидер анда эскәмиядә утырып кахва эчеп, чәй эчеп шулай ләззәтләнүчеләр алар бар, Аллага шөкер. Үзе бер шундый бер модага кирип бара яңадан. Безнең мәсәлән йортта шулай анда кахва эчеп китап укырга мөмкин, китап карарга, сайларга мөмкин. Һәм инде безнең бит әле менә шундый мәсьәлә дә бар. Хәзер вакытта татар телендә дә электрон китаплар арта, аудио китаплар мөмкинлекләр арта. Иң мөһиме менә бу электрон булсын, ул кәгазь булсын, аудио булсын, аны популярлаштырырга кирәк. Менә безнең миссиябыз шул. Татар китабының барлыгы хакында искәртү, чөнки онытучылар бар. Һәм инде безнең әдәбиятта бик күп төрле жанрлар барлыгын да искәртеп торабыз. Хәзерге вакытта без татар китабы йортында Шәриф Камалның иҗатын актив рәвештә өйрәнәбез. Һәм инде аның революциягә кадәр язылган дини әсәрләрен таптык. Аларны хәзер менә кирилл язуына күчердек, халыкка җиткерәбез. Булар менә совет елларында бөтенләй билгеле булмаган, тыелган диярлек әсәрләр. Һәм без күрәбез, шул мисалда да кызыксынучылар бар, Аллага шөкер. Шуңа татар китабы әле яшәячәк. Инкыйраз миңа калса Исхакый ялгышкан. Исхакый ул әсәрен бик яшь чагында язган. Шуңа күрә яшьлек максимализм белән язган әсәр. Миңа калса безне әле инкыйраз якын арада көтмәс, Аллаһ белсә. Амин, шулай булсын, хәерле эшләр булсын. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләребез. Шушы нуктада тапшыруыбызны тәмамлыйм. Әлеге тапшыруга килгән өчен сезгә барлык телеканалыбыз исеменнән зур рәхмәтемне белдерәм. Рәхмәт, хәзрәт. Рәхмәт, Айдар. Зур рәхмәт. Исегезгә төшерәм, хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге тапшыруда катнаштылар, дини фикерне тәкъдим итте. Мөхәммәдия мәдрәсәсенең уку-укыту һәм тәрбия эшләре буенча җитәкче урынбасары, мәркәзебезнең Тәүфыйк мәчете имам хатибы, мөхтәрәм хәзрәтебез Зөлфәт хәзрәт Габдуллин. Ассаламу алейкум, хәзрәт, рәхмәт. Дөньяви фикерне тәкъдим итте татар китабы йорты җитәкчесе, дин белеме белгече Айдар Шәйхин. Рәхмәт, Айдар. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.